Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта егетләр өчен дә авыр хезмәтне кызлар башкара. Нурлат районы кырларыннан безнең репортаж. Кырлайда икенче икмәк алырга керештеләр. Уңышы ничек? Алтын балык балачакка алып кайтырмы? Туган авыл музее үткән белән киләчәкне тоташтыручы күпер. Яшелчә түтәлләре арасында чәчәкләр. Зәгъфран гөленең хикмәте нидә? Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республика кырларында тулы куәтенә урак өсте бара. Елына күрә уңышы тыйнак булса да, комбайнчылар алай төшенкелеккә бирелми. Бүген Ходай биргәнен югалтуларсыз җыеп алу кирәклеген һәркем яхшы аңлый. Татарстан кырларындагы игеннәрнең 40%-ка якыны җыеп алынган инде. 1 миллион тоннадан артык икмәк амбарларга салынган. Уртача уңыш гектарыннан 17 центнер чыга. Зәй, Чистай, Минзәлә, Сорман, Спас районнары уракта экватор сызыгын үтте инде. Бу атнада Нурлат районында беренче 1000 центнер икмәк суктырган комбайнчыларны бүләкләделәр. Сөләйманов фермер хуҗалыгында бүләк алырга чыккан кызларны күргәч, бермәл аптырап та калдык. Ир егетләргә дә авыр булган хезмәтне гүзәл затлар ничек башкара? Анысын инде киләсе видеоязмада белерсез. Нурлат сөте агрофирмасы көзгө чәчүгә керешкән дип аптырый күрмәгез. Бу басудан көзгө будайны җыеп алганнар, гектарыннан 18 центнер уңыш биргән. Комбайннар артыннан укырны эшкәртеп чәчкеш керткәннәр. Агрофирмадагы 5397 баштырlıkны ашатырлык азыгы да кирәк бит. Азимуйлар алдык мондан да. Сразу мына рапс 200 гектар. Ул безгә инде тагын 2500 кормовой единиц бирәчәк. Шуның өчен рапс чәчәбез бу кырга. Дымы бар, әзгене менә үткән ишкин тамунада яңгыр яуган иде менә бу кырда. Шуның өчен шул кырда нитәбез, дымы күп түгел дә, ну бар. Әмәт итәбез инде, яңгыр булса булачак. 3 см, 2,5-3 см глубинага чәчәбез. Монысы Сөләйманов фермер хуҗалыгының арпа кыры. Бүген биредә чын бәйрәм. 1000 центнердан артык бөртек суктырган комбайнчыларны котларга район башлыгы һәм үзешчән артистлар килгән. Вакытында өйләгә туры китергәннәр. Авыр ел булды. Нурлат районы эчендә якын тирә районнарга да безнең яңгырлар әзрәк булды. Шуның белән үткән ел белән чагыштырсак, почти 3 мәртәбә әзрәк безнең урожайностьта кырдан валовый җыеп алуда. Но шулай булмастан да безнең максат вакытында үстергән игеннәрне җыеп алырга, элеваторга хәтле саклауга барырга. Бүген көндә инде безнең 50% посевной площадьлар җыйган. Район кырларында барлыгы 84 комбайн эшли. Бу хуҗалыкта да эшләре байтак. Бик ватылып интекмиләрдер. Чөнки бүләк алырга чыгучылар шактый. Араларында кызлар да бар. Алар әтиләренең ярдәмчеләре. Разилә Абдрахманованың 5нче җәе шушы кырларда үтә икән. Иртә белән иртүк сәгать 5тә киләбез инде. Майлыйбыз, эрдерәбез тузаннарын. Аннары эш башлыйбыз. Шулай көн кырда үтә. Кич белән сәгать 9-да, 10 чартларда эшне тәмамлыйбыз. Мин Казанда укыйм, медицинскийда 1нче курсын тәмамладым. Безнең әти дә гомере буе комбайнда эшләде. Безгә бердә кырмаган, битмәде. Аңлата белергә кирәк, аңлатырга. Аңлаткач үзе белә ул. Аңлый. Сөйләп белүләр. Лай тырышамасың, үзеңнең генә тиз генә кайтып киләсең булса, өйгә үзе син алмаштырып тора аламы? Тора, эшли. Аллага шөкер. 1180 центнер бөртек суктырган Әнәс Сәләхов та кызы Әдилә белән бергә эшли. Элек малай белән эшләдем. 5 ел. Хәзер кыз үсеп җитте менә, помощник калды. Эшлибез, нормально бер-беребезне аңлыйбыз. Бергә йөрибез, бергә киләбез, бергә кайтабыз. Әдилә, ничәнче класста укыйсың? 8-не бетердем. 8-не бетердең. Әле тагын берәр ел эшләргә мөмкинлек бар әле. Авыр түгел булсын? Юк. Комбайнчылар узган елларны көненә 20шәр бункер суктырса, быел 10 бункер тутырсак бик яхшы диләр. 16 единица уракка комбайн әзерләп чыгардык. Комбайннар барысы да ватылмыйча эшлиләр. Арпаны алабыз ырлыкка. Киләсе ел уңыш өчен память Чипелева дигән суперэлита. Но быел яңгырлар булмау сәбәпле көтелгән уңышны алып булмый. Ник дигәндә безнең курста 17 мм җәя буена яңгыр яуды. Бу хуҗалык әле орлыкчылык белән дә шөгыльләнә. Димәк, үзләренә дә сатарлык итеп тә әзерләргә тиешләр. Тик менә бөртекләр вак булгач, бу эштә катлаулана. Арпа ырлыгы әзерләү безнең хуҗалыкта 24-ле иләктән дә әзне куймыйча яхшы качественный булган семинар салабыз.
24 лилектен алабыз. Быйыл Нурлат игенчеләре тәҗрибәдә сынап карамакчы. Бөртеккә игелә торган кукурузны 2 сугарулы басуга чәчкәннәр. Менә аның нәтиҗәсен үзегез күрәсез. Ә уңышын суктыра башлагач белешеп хәбәр итәрбез. Бу атнада аграр министр Мурат Җаббаров республиканың төньяк районнарына сәфәр кылды. Арчада мәсәлән Яңарыш агрофермасының төзелеп килә торган терлекчелек комплексына тукталдылар. Басуларны күздән кичергәч Кырлай агрофермасының бәрәңге кырында хуҗалык җитәкчеләре белән очраштылар. Районда бүген 30 000 тоннадан артык бөртек суктырылган. Бу барлык мәйданнарның 3тән 1-ннән җыелган уңыш. Күрше Балтач районы игенчеләре исә 10 000 гектардан 19 000 тонна ашлык суктырган. 1 гектарга уртача уңыш 19 центнер. Кукмара җирлегендәге уңышны да шул чамада бәяләргә була. Соңыннан Мурат Җаббаров Кукмара аграр көллиятендә җирле җитәкчеләр белән дә киңәшмә үткәрде. 60 еллык тарихы булган көллият механизаторлар, пешекчеләр һәм агрономнар әзерли. Кызганыч, агроном булырга теләүчеләр аз икән. 20 кешелек урынның яртысы да тулмаган әлегә. Әбит балык бистәсе районына нибары 30%-ка, Алабуга 33, Мамадаш 38%-ка гына агрономнар белән тәэмин ителгән. Залда утыручылар вазгыятны яшьләрнең күпләп шәһәргә агылуы белән аңлата. Кадрларны җәлеп итү өчен хуҗалык җитәкчесе җаваплы. Кызыксындыру чаралары күрелмәсә, тиешле нәтиҗә булмый. Бүгенге студент хуҗалыкның киләчәге ул. Авыл өчен сез һәм без җаваплы дигән сүзләр белән киңәшмәне йомаклады аграр министр. Авыл хуҗалыгын кадрлар белән тәэмин итү нечкәлекләренә киләсе тапшыруда тукталырбыз. Ә бүген икенче икмәк язмышы турында Кырлай агрофирмасы кырларында туган фикерләр белән уртаклашырбыз. Сорт Колумба әйе. Яңа сорт ультраранний. Менә ул 25 июльдә без инде чыга башладык бәрәңгегә. Менә бүген полностью алышка керештек. Контрольный буенча 25 тонна 250 центнер 1 гектардан бирде. Менә үзегез күргәнчә, инде почти бөтенесе дә өлгереп 35 калибрдан узган булар. Булар уже товарный, булар сата торган. Кырлай агрофирмасы республикада иң күп бәрәң егүче хуҗалык. Икенче икмәкнең орлыкка утыртылганыннан кала барлык мәйданнары сугарулы. Ә менә басуның су эләкмәгән тушмакларында бәрәңгеләр борчак кадәр генә диләр. Быелгы кызу көннәрдә туфрактагы температура да 50 градуска җитте бит. Су септереп, без инде һавадагы дымлыкны да күтәрү сүздә юк. Менә һавадагы дымлык без инде кыру вакытта 30%-ка чөп беткән бит инде. Безнең һавадагы дымлык булырга тиеш 50-60% чамасында. Бу монсы беренчедән, икенче момент инде билгеле инде дымга сусаган һәрбер үсемлеккә шул исәптән бәрәңгегә дә инде дым кирәк. Без инде сугары системалары булган ва шушы Кырлай хуҗалыгындагы шикелле шушы бәрәңге плантацияларында инде әлбәттә су сипсәк инде су сипүне куллансак бәрәңге уңышы бермә-бер артыграк булачак. Арча районында яңгырлар булмады түгел үзе. Тик менә аларның үсемлекләргә әллә ни файдасы гына булмаган. Артык кызган туфракка төшкән тамчылар бик тиз парга әйләнгән. Бу яңгырлар вегетация фазаларында туры килеп бетмәде һәм тигез яумадылар. Гомумән алганда яуган яңгырлар, әгәр дә бу тигез яуган булса район буенча, моның мин әйткән саннары миллиметрлар әзрәк булса да, һәм тиешле фазаларда яуган булса тигезләп бу әйбәтрәк булган булыр. Бу кырдагы бәрәңге уңышын аграр министр Мурат Җаббаровка да күрсәттеләр. Хәзер республикада яшишә мәйданнарын гына түгел, терлек азыгы булырдай культураларга да су сибү хакында уйланыр вакыт җитте. Опять-таки шул поливка кирәк кайтасы килә инде. Бу елның федераль программаларда бар, узган елларында булды, киләчәктә дә булады дип өметләнеп торабыз. Елга карамастан да елның нинди булуын теге переживать итмәскә дә, яңгыр буламы, булмыймы, кыяшынчык булыр дип барбер безгә бүген мелиорация белән эшләргә кирәк. Мелиорация мәсьәләсе. Бик күп поддержкалар бар, федераль программалар, хайранлык поддержкалар бар. Безнең хәзер инде аның кәгазе дә әзрәк, эш күбрәк кәгазе белән. Проект кирәк, экспертизалары кирәк. Менә шундый эшләргә безгә ничектер барырга кирәк, көтеп утырмаска кирәк. Май-июнь айларында кисәк кенә бәрәңгенең бәяләре күтәрелде. Димәк, бу чорга кадәр үзебездә үскән бәрәңге сатылып беткән була. Читтән кыйммәткә кайтаралар. Спрос булды. Без соңгы бәрәңгене апрельдә сатып бетердек. Складларыбызны шуннан соң җыеп чистартып менә артып куйдык. Без ул вакытта 30га чамалап алдык без. 30 тонна 1 гектардан 300 центнер. 1000 гектар бәрәңге иде безнең елдагыча 1000 гектар булып бара. Без потому что безнең бүтән агрегатларыбыз, бүтән техникаларыбыз шуңа бәйләнгән инде. Сива барытларыбыз да ия.
Бүгін олынған бәрәңге шәһәрдә ұйыштырылған яшелчә ярминкаларында сатылачак. Бәясе 20 сумнан. Республика җитәкчелеге сүзләренә караганда, ихтыяҗны капларлык икенче икмәк җыелачак. Бүген терлек азыгында җитәрлек итеп әзерләү бурычы куела. Республика буенча барыбер 30 кармаениц җыярга. Да, бүгенге көндә безнең киләсе елдан калган практически 9,5 кармаеница бар. Бүгенге көнгә 12 кармаеница җыелган. Әле җыясы тагын безнең однолеткалар бар, кукурузлар бар, хайранук җыясы бар. План 27 центнер кармаеницага чыгарга балансовый комиссиялар буенча. Атна сайын без четверг сайын комиссия үткәрәбез бөтен районнар белән. Анда без инде чакырабыз әзрәк авыррак районнарны, кемнең инде ситуацияны белеп. Менә бүген үткәрдек зур инвесторлар белән балансовый комиссия. Бар авыррак безнең Красный Востокта да, Барста да бар, но бүген практически сөт күп булган районнар бүген күрше-тирә регионнарга чыгалар. 2010 елдан соң хуҗалыкларга 2 елга җитәрлек терлек азыгы әзерләргә киңәш ителгән иде. Быел азык запасы булган хуҗалыкларга җиңелгәрәк туры киләчәк. Дегеннән моннан читтән сатып ала торган әлбәттә безнең грубый корм кирәк булмаячак. Хәзер үзебез чыгабыз дип яшәбез инде. Безнең күбесендә ел ярым, 2 еллыклар да бар, Аллаһка шөкер. Әзрәк покупной ашлыклар кемдер аласы була, кемдер инде паҗирләренә хәзер бүгенге көндә ашлыклата бирмибез, акчалата бирәбез дип сөйләштек. Бүгенге киңәшмәдә катнашучылар өчен Арча районы кырларында үскән культуралардан күргәзмә дә оештырылды. Бу кешеләргә караганда хәлләр алай ук мөшкил түгел икән әле дип уйлап куясың. Быелгы уңышка килгәндә инде районга инде безнең яңгырлар яумады түгел, булмады түгел булды үзе. Но аңа карамастан районның шулай ук яңгыр читләтеп узган хуҗалыклар да булды. Бигрәк тә менә Питрәш ягы заны инде шуннан соң менә Биектау ягы, Әтнә ягы, менә ул хуҗалыкларга безнең икенче хуҗалыгы, Тукай хуҗалыгы, шулай ук Кишет хуҗалыгы, Кызылъяр хуҗалыгы, ул хуҗалыкларда безнең яңгыр әз булу сәбәпле анда инде бүгенге көндә уңышта инде шуның төсле генә. Булай инде уртача алганда инде районда пока шул 17 центнер гектарнан уңыш җыеп алабыз, но әле тагын карарбыз, шушы язгы культуралар, будайларда, арпаларда әзрәк өмет бар. Республика авылларында бүген 300 меңнән артык мөгезле эре терлек асрала. Шуның 100 мең башы савым сыеры. Моңарча шәхси хуҗалыктагы сыерларга хөкүмәт ярдәм итеп килде. Быел да традициягә тугры калачакбыз диде аграр министр. Шәхси хуҗалыкларга да кемнең сыерлары бар, сыерын саклап калдырыр өчен 300 миллион акча бирелде. Менә ул акчалар безнең буквально август башында барсында без акчаны полностью бирәбез инде. Быелгы уңыш өчен игенчеләр аз хезмәт куймады. Технологияны да түгел үтәргә тырыштылар. Инде кырда булганын түкми-чәчми җыеп аласы гына кала. Хезмәте барның хөрмәте бар. Азнакай районында да урып җыю эшләрендә зур күрсәткечләргә ирешкән хезмәт батырларын улылап сертификатлар тапшырдылар. Азнакай агрофирмасында алдынгы механизаторлар, ашсу осталары һәм ындыр табагында эшләүчеләрнең бердәм хезмәтенә бәя бирелде. 5 ел буе Азнакайда эшлим, апрельдә киләбез, химзащитадан башлыйбыз, агу сибәбез, аннары соң уборка күчәбез, комбайнда ипи сугабыз, да инде кайтабыз, аннары кымбалашларны алып бетереп. Шаллыдан килеп эшлибез, контора Шаллыда находится безнең основной. Күптән түгел явып беткән яңгырлар авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен аеруча сөендергән. Иртәрәк яуган булса, тагында яхшырак булыр иде. Ләкин моңа карамастан уңыш күләме зарланырлык түгел, шөкер итәбез дип белдерде район башлыгы. Агрофирма Азнакай бүгенге көндә инде 30% ипиләрне җыеп алды. Уртача уңыш 22-23 центнер. Район буенча инде бүгенге көндә 11 мең гектарда ипиләр җыеп алдык. Бу инде 20%-тан артыграк, уртача уңыш 15 центнер. Бүләкләү чарасы Марс хуҗалыгында дәвам итте. Монда район башлыгы катнашында хуҗалык мәсьәләләре буенча киңәшмәдә үткәрделәр. Әнә шулай азнакайлылар уңыш аз дип сыктамый, җыр биюләр белән кырда эшләүче игенчеләрнең күңелләрен күрергә тырышалар. Авыл нәрсәдән башлана дигән сорауга күпләр туган нигездән дип җавап бирерләр. Әмма нәкъ менә шул туып үскән нигезне саклап калу бөтенесенең дә кулыннан килми шул. Авыллардагы ятим калган йортларны күреп күңел әрнесә дә, чын барлык белән килешергә генә кала. Әлеге күренешнең сәбәпләре дә берничә. Алар турында тапшыруларыбызда даими кабатлап торабыз. Югыйсә бүгенге авыл тормышы белән элеккегесе нык аерыла. Тарихны да онытырга хакыбыз юк.
Аны китаптан оқығанша үз күзің белән күрү күпкә үтемлерәк. Теләче районында туган авыл музей комплексын оештыручы Рифкат абый Шафиков рухи байлыкны саклап калуына түгел, аны түкми-чәчми киләчәк буыннарга тапшыру чарасында булдырган. Әби бабаларыбыз яшәгән чорга сәяхәт мизгелләре киләсе язмада. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк. Рифкат абый музейына килгән һәр кешене дә ташка уеп язылган әнә шушы сүзләр каршы ала. Ирактан ук игътибарны җәлеп итеп торган җил һәм су тегермәннәре гасырлар буйлап сәяхәткә дәшә. Үзе дә сугыштан соңгы авыр елларда туып үскән Рифкат абыйга мондагы һәрбер әйбер кадерле, хәтергә сеңеп калган балачак елларының якты истәлеге. Музей минем монда башта өйдә оештыра башлады мине шул әдинең эш коралларыннан. Үзебезнең гаилә музей итеп ишек алдына бер бәләкәй генә үй салып, шуда инде bütün bulgan eksponatlарын җыеп, аннары бер 9 еллык инде шушы кафены салгачтан ишек алдына әйберләр сыймый башлагач, монда алып төшәргә булдык инде. Рифкат абый музейыннан кеше üzülми. Күз ачып йомганчы Теләче мәчете каршында эшләп килүче җәйге лагерь балалары да экскурсиягә килеп җитте. Кечкенә сабыйларга мондагы үзенчәлекле җиһазлар, төрледән-төрле экспонатлар аеруча кызык. Балаларыбызның үткән тарихны күрүләре, безнең әби бабайларның тормышта нинди мәшәкатьләр күрүләр дип әйтик, аларның тормыш халәте нинди булганлыгын күрүләре, менә бу чыннан да инде бик зур тәрбия чарасы булып тора. Менә бу борынгы өйгә кергәч, әйтерсең лә совет чоры мөхитенә килеп беләгәсең. Өй түрендә таш мич, аның артында кәҗә, бузаулар, кырыйда гына сиртмәле карават, ә йортның яме булып түбәдә бишек эленеп тора. Ишке бүлмәдә исә нәрсә генә юк. Авыл советы рәисе өстәленнән алып, шигүле сөлгеләр, төрледән-төрле гармуннар, элеккеге телевизорга кадәр бар. Хәтта шыгырдый торган агач идәннәре дә шул заманныкы. Ә кечкенә генә тәрәзәләрдән үзенә күрә бер илаһи нур бөркелә сыман. Элеккеге баяннар, гармуннар менә бөтен шулай инде ничәнче ел буе дип әйтәбез. Монда менә пластинка шулай бит, менә без хәзер инде кассеталар булышабыз, безнең инде флешка белән дип әйтәбез. Инде пластинкаларда менә яздырып Ретро мотоцикллар, сугыш вакытыннан калган машиналар аеруча зур кыйммәткә ия. Җиңү бәйрәме уңайнан оештырылган парадларның алыштыргысыз бизәге дә булып торалар. Машиналарында Рифкат абый әле үзе дә җилдерә. Менә ГАЗ-50 машинасы. Бу йөреп белән любой җиргә барып була. ГАЗ-52 машинасы. 5 мотоцикл йөреп тора. 949 мотоциклы 55 елга. Һәрбер авылның йөрәге тимерче алачыга. Тимердән эш кораллары ясау ustaханасы гына түгел, әле үзенә күрә бер җыелышу, авыл яңалыклары белән бүлешү урыны да булган ул. Рифкат абыйның үзенә дә кечкенә чагында еш кына әтисенә ияреп, шундый тимерче йортына барырга туры килгән. Бала чактан ук хәтердә уелып калган әйберләр гомер буена онытылмый. Менә булар һәрберсе шушы тимерчелектә ясалган әйберләр. Кул белән. И менә монсы моның күчмә. Күчмә шушында күмер салып, кайнатып, тимерне кыздырып, менә шундый чукып, шушындый хәлгә китергәннәр. Моны инде Борчаклы яз авылыннан алып килеп бирделәр. Менә бу Нургали абыйның үзе тотып эшләгән клешәсе булган инде. Ачык һавадагы музейда Тукай әкиятләрендәге геройлар белән дә танышырга мөмкин. Шүрәле, Суанасы дисеңме, хәтта җилдә селкенеп торучы убырлы карчык та бар монда. Тиенчеген тоткан әби белән түбәтәен кыңгырт салган бабай да ашыгып каядыр юл тота. Уракка менә шулай төшергәннәр, башкаларга, җигүлеләргә утырып түгел. Менә шундый атка утырып, шундый трантасларга. Менә булар кулакка баралар, каядыр Сабантуйга. Или кудалар ашына баралар булар. Аккош күле буе үзе бер әкияти илне хәтерләтә. Мәңге аерылмас пар аккошлар, аларның балаларыннан кала, күлдә хыялларны чынга ашыручы алтын балык та яши икән. Берничә мизгелгә генә булса да, үзенчәлекле балыкны кулларында тотып карау бәхете балаларга да тәтәде. Мондагы һәр нәрсә күңелгә якын, үзенчә кадерле. Бер килгәч, китәсе дә килми. Һәрбер әйберне тотып, кулларында әйләндереп карап йөргән сабыйлар
Әлеге музей турында ниләр уйлый икән? Күбрәк ошадым менә бу музейда. Анда күрдем ничек элеккегә хайваннарны өйгә кертә иделәр. Инде кассеталар булган иде. Үткән заманга сәяхәттән соң балаларны яңа гына табадан төшкән мич коймаклары каршы ала. Биргә килгән һәр кешене Рифкат абый әнә шулай зурлап кунак итә, сыйлый. Музей буйлап экскурсиядә тулысынча бушлай. Рифкат абый өчен рухи байлык матдиенә караганда күпкә мөһимрәк. Аның төп хыялы да шушы музейны зурайтып, аерым бер авыл урамы булдыру. Туган авылны Татарстанның йөзек кашы итү. Бакчадагы эшнең бетәсе юк диләр. Июль азагы яшелчә, җиләк җимешләренең инде өлгерү чор булып санала. Яшелчәләрне тиешенчә җыеп алу, әле үсә торганнарын корткычлардан, төрле авырулардан саклау, туфракны дөрес итеп тукландыру серләре белән тәҗрибәле бакчачы Фирдәүс апа таныштырыр. Быел суган уңышы алайык үз китәрлек булмады. Үткән елга караганда 5 тапкыр кимрәк дип сөйли Фирдәүс апа. Төп сәбәбе суган төбендә барлыкка килүче нематоды дип аталган вак-суалчаннарда икән. Бакчачы аларга каршы көрәш чараларында барлап чыкты. Иң беренче шәшүлек орлыкны эшкәртергә кирәк икән. Аны тотырга кирәк 1 тәүлек 0,5% марганцовка ремәсендә или 2 сәгать көл суы ремәсендә. Аннан соң киптергә, шуннан соңна утыртырга. Аннары соң участокны эшкәртергә кирәк 100 грамм мочевина 1 квадрат метрга. Сибеп чыгарга 1 ай алдан суган утыртканчы. Фирдәүс апаның карбыз кавыннары да инде өлгереп килә. Аның бакчасында аларның нинди генә сорты юк. Безнең як шартларына җайлашкан, кыска җәйдә өлгерә торган Сибир селекциясе сортлары аеруча уңдырышлы икән. Өлгерү вакыты якынча 45-65 көн. Аларны шулай ук кирәк тукландырырга, ашларга, шушы өлгерсен өчен, җитешсен өчен кавыннары, моның өчен кулланабыз шулай ук көл. 1 стакан көлне 1 шиләк суга 10 литр суга булгатып, аннан соң һәр төп саенында 1-2 литр сибеп чыгарга кирәк. Фирдәүс апа әле чәчәкләр дә үстерә, ләкин моторлыгы өчен генә түгел, күбрәк файдалы үзлекләрен күздә тотып. Мисал өчен зәгъфран, бархатсы чәчәген бакчачы алыштыргысыз ярдәмчем ди. Димәк, алар күп кенә бөҗәкләрне дә куркытырга мөмкин, аларның төнәтмәләрен кулланырга мөмкин, төрле бөҗәкләргә каршы. Шулай ук менә үткән елдан бирле мин аларны кулланам. Туфракны сәламәтләндерү өчен дә ашлауда булган без күренә, үзенә күрә. Былтыр бик күп итеп чәчкән идек аларны. Менә бу елда чәчтек, аларның сабакларын берсен дә әрәм итмим. Ваклап аларны карлыган төбенә салырга була. Помидорларның да нинди генә сортлары юк әлеге бакчада. Иртә өлгерә торган детерминант сортлар чагыштырмача тәбәнәк булып үсәләр. Уңышы да күп була. Ләкин кайбер помидорларның яфраклары бөрешә башлаган. Бакчачы сүзләренчә, бу аларның эсселеккә каршы үзенә күрә бер саклану чарасы. Менә су курылык булганга күрә, аларның яфраклары да менә шулай төреләләр, аның икенче сәбәбе дә булырга мөмкин, ул инде кремний җитешмәү. Кремнийны тулландыру өчен була икән Сибиргә силикатный клей. 1 чәй кашыгы 10 литр суга силикатный клей яфрак өстеннән сибеп чыгарга. Менә бу түтәлгә мин 1 кат сипкән идем, бераз үзгәрде. Кечкенә Пиноккио дигән сорт помидорлары быел бигрәк тә уңган. Төп сәбәбе сортның тотрыклы булуында. Аңа бернинди табигый шартлар да, салкыны да, эссесе дә артык зарар китерми. Башка сортларга кебек махсус тәрбия дә кирәк түгел. Менә бер төп ул, бер төп, аның һәрбер без бүтән помидорларны, зур помидорларны алабыз бит, пасынки дибез. Куен яфракларын, куен бутакларын алабыз. Мондай берничә төргә кирәк түгел. Менә бу тәбәнәк сорт помидорлар шикелле. Бу инде не кадәр тармакланса, шул кадәр күп җимеш, шул кадәр күп уңыш бирә. Бакчадагы һәрбер эшнең үз тәртибе бар. Киңәшле эш таркалмас диләр. Файдалы бакчачы киңәшләре белән танышырга телисез икән, алдагы тапшыруларыбызны да күзәтеп барырга онытмагыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Әгәр борчыган сорауларыгыз булса, аларны безгә WhatsApp номеры аша юллый аласыз. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.